Эфирден алқылар вақты, студияда Алсын Нұриева, исәнмісіз? Бүгінгі шарылыштың төп темалары. Бюджет саясатының мөһим аспекті. Башқарма комитетында узган кеңешмеде солым кірімнері турында сөйледілер. Задолженность на 1 января составила 190 миллионов рублей, задолженность на 1 сентября 146 миллионов рублей. В сравнении с началом года произошло снижение задолженности на 44 миллиона рублей. Совет составын һәм совет рейсін яңадан сайлайбыз. Ознақайда район кулланучылар җәмгыятенең утырышы узды. Шушы жиналуның беренче сәбәбе безнең менә аның урынына жаңа җитәкче кую. Жаңа дип инде ул безнең Рафис Галимҗанович күп җиллар аның белән бергә эшләгән кеше, председатель правления булып эшләгән кеше ул. Урта гасырда кебек яшибез. Рәсми рәвештә җылыту сезоны башланса да, кайбер йортлар түбән температурадан интегә. Кемгә барырга, кемгә барачак итәргә, безнең кешебез юк. Без бит менә карал, олылар, балалар. Килесе килә хәтта. Әлмәт районы башкарма комитетында гадәттәгечә атналык планерка узды. Бердә үткән атнага йомгак ясалып, якындагы планнар яңгырады. Төп докладны финанс-бюджет палатасы рәисе Зөлфия Шайдуллина тәкъдим итте. Ул 2024 елның 9 аенда муниципаль районның берләштерелгән бюджеты үтәлеше нәтиҗәләре турында сөйләде. Ләйсән Галиева дәвам итә. Зөлфия Шайдуллина мәгълүматы буенча районның 7 миллиард 67 миллион сум күләмендә кабул ителгән бюджеты 6 миллиард 784 миллион сумга үтәлгән. Бу планның 96% тәшкил итә. Салым киремнәре бюджет сәясәтенең мөһим аспекты булып кала. Исполнение по налоговым доходам составило 3 миллиарда 33 миллиона рублей или 85% плана. По неналоговым доходам 240 миллионов рублей или 99%. Рейс район бюджетында кире кайтарылмый торган кертемнәрнең шактый өлешен тәшкил итүен ассызыклады. Киремнәрнең төп чыганакларының берсе физик затлар киремнәренә салым. Поступление контингента по НДФЛ. Физик затлар киременә салым күләме 8 миллиард 544 миллион сум тәшкил иткән. Җир салымы буенча хисап чорына планлаштырылган 648 миллион сумнан 477 миллион сум кергән. План буенча 339 миллион сум күләмендә гомуми киремгә салым 307 миллион сум яки 91% тәшкил иткән. Миллионов рублей или 91%. Зөлфия Шайдуллина шулай ук Татарстан Республикасының берләштерелгән бюджетында салымнар буенча бурыч турында да сөйләде. Задолженность на 1 января составила 190 миллионов рублей, задолженность на 1 сентября 146 миллионов рублей. В сравнении с началом года произошло снижение задолженности на 44 миллиона рублей. Бурычларны киметү максатында атна сайын прокуратура, финанс-бюджет палатасы, суд приставлары, салым инспекциясе вәкилләре һәм салым буенча бурычлары булган предприятиеләр җитәкчеләре катнашында комиссия утырышы уздырыла. Также хочу напомнить, уважаемые руководители. Хөрмәтле җитәкчеләр, милек салымнарын түләү срогы якынлашуын искә төшерәсем килә. 1 декабрьдә аларны планлаштырылган күләмдә җыюны тәкъмин итәргә кирәк. Программа комплексында атна сайын бюджет һәм муниципаль учреждениеләр хезмәтләре тарафыннан салым түләүгә мониторинг алып барыла. Мәгълүматны вакытында бирүне сорыйм. Своевременно предоставлять информацию. Россия Ички эшләр министрлыгының Бөгелмә районы буенча дежур бүлегенә 36 яшьлек Ират мөрәҗәгать иткән. Ират хәбәр иткәнчә 2 кеше корбанга тән җәрәхәтләре салу белән янап, акча таләп итәләр. Акча күләме 300 мең сум. Оператив эзләү чаралары уздыру нәтиҗәсендә полиция хезмәткәрләре шикләнүчеләрнең шәхесләрен ачыклаган. Алар элек хөкем ителгән 41 яшьлек һәм 26 яшьлек Бөгелмә яшәүчеләре булып чыга. Нәтиҗәдә берсен сак астына алалар, икенчесен өй арестына җибәрәләр. Следственным органом возбуждено уголовное дело по признакам состава преступления, предусмотренной частью 2 статьи 163 Уголовного кодекса Российской Федерации. Вымогательство. Әлеге җинаять өчен закон тарафыннан 7 елга кадәр иректән мәхрүм итү рәвешендәге җәза каралган.
Инде атнадан артык Совет урамындагы 155-нче йортта яшәүчеләрнең иртәсе җылылык бирүгә чираттагы гариза калдырудан башлана. 7 октябрьдә әлбәттә рәсми рәвештә җылыту сезоны башланды. Әмма бу йортта яшәүчеләр көн саен фатирлардагы түбән температурага интегә. Җылылыкны кайчан бирәсләренә алар һаман да ачык җавап ала алмый. Әлеге хәлгә безнең төшерү төркеме ачыклык кертергә тырышты. Кемгә барырга, кемгә барачак итәргә, безнең кешебез юк. Без бит менә карал, олылар, балалар. Киләсе килә хәтта. Менәвәрә апа килеп туган мәсьәлә турында күз яшьләреннән башка сөйли алмыйм. Шәһәрдә җылылык сезоны башланса да, Совет урамында урнашкан 155-нче йортның 5-нче подъездына кадәр җылылык һаман барып җитмәгән. 36 фатир яшәүчеләре салкыннан интегә. Йортта бик күп санда пенсионерлар һәм балалы гаиләләр яши. Алар өчен җылылык булмау аеруча сизелә. Икенче этаж до сих пор салкын. Икенче этаждан 9-нчы этажга хәтле коридорда батареялар салкын. Безгә пар биргәндә дә. И безнең заллар граничит не белән бөтенләй плесенью покрывается. Менә шул безнең менә проблема. Беркемгә дә кирәкмибез. Быел менә батарея бетте безнең коридорда. 4 тапкыр бардым. Дурчында да, ладно сделаем. Все, сол газерда сол эшләмәгән кирәк. Февральдә бардым, 4 тапкыр бардым. С утра как начинать? Бесконец. Кешеләр җылыну өчен тәүлек буе җылыткычларны кабызып тотарга мәҗбүр. Хәзер җылылыктан тыш электрга килгән зур счетлар өчен дә түләргә туры киләчәк дип зарланалар алар. Берничә тапкыр идарәче компаниягә мөрәҗәгать иткән яшәүчеләр социаль шелтер һәм телеграм каналларда җылылык булмауга һәм фатирларда котышкы салкынга дистәләгән шикаят язганнар. Жилищная инспекция, открытая Альметьевск. Без торак инспекциясына ачык Әлмәт номерына безнең йорт идарәсенә, аннары башлыкның кабул итү бүлмәсенә дә мөрәҗәгать иттек. Менә шалтыратасың һәм көн саен бездә җылылык юк дип шул бер үк шикаятне калдырасың. Подъезд белән чиктәш бүлмәдә 14 градус җылылык. Мин махсус градусникны шунда кертеп үлчәдем. Бу айныткыч кебек инде. Дөресен әйткәндә, аяк киемендә йөрсәң генә идәннәре сап-салкын. Там ходить невозможно, если в обуви только, полы леденющие. Әңгәмә барышында ачыкланганча җылылык булмаудан башка подъездларның тагын берничә фатирында яшәүчеләр дә интегә. Мисал өчен 118-нче фатирда да салкын. В прошлом году мы так мучаемся, мучились, и в этом году тоже. Ни разу не было. Холодное у нас, стояк. Җылылык булмау халыкның бердән-бер шикаяте түгел. Подъездларның ишегалды территориясенең начар каралуы һәм зур итеп үскән үлән белән капланган балалар мәйданчыгы җирле идарәче компаниянең сыйфатсыз эшләвен күрсәтә дип билгеләп үтә алар. Почему-то у нас мусор очень Ни өчендер бездә чүпчар бик начар җыештырыла. Ишек алдында бөтен җирдә пычрак. Подъездларда идәндә тишекләр бар. Өлкән яшьтәге кешеләр барганда абыналар. Шулай ук цемент фотла һәм кисәкләре идәндә ята. Дөресен әйткәндә, без маллар сараенда яшибез кебек тоела. Получается, что мы живем почти как в сарае, а не подъезд у нас. Килеп туган хәлгә ачыклык кертү өчен без Совет урамындагы 155-нче йорт өчен җавап биргән Надежда идарәче компаниясенә мөрәҗәгать иттек. Анда безгә килеп туган мәсьәләне шишу өстендә белгечләр бүген эшләячәк дип белдерделәр. Дәгъваларны калган өлешенә җавапны алар рәсми хат белән соңрак җиткерәчәк. Кичкә таба безнең телекомпания Совет урамы 155-нче йортта яшәүчеләр белән элемтәгә чыкты. Алар аңлатканча тапшыруны чыгару вакытына җитешсезлекләр бетерелгән һәм фатир батареяларында җылылык барлыкка килгән. Ознакайда район кулланучылар җәмгыятенең совет составын һәм совет рәисен яңадан сайлау буенча утырыш узды. Анда Татарстан кулланучылар оешмалары берлеге идарәсе рәисе Рашат Шаймарданов, муниципаль район башлыгы Марсель Шайдуллин, район советы аппараты җитәкчесе Айдар Халиуллин, хезмәт коллективы, ветераннар катнашты. Теманы Илмира Шәрифуллин дәвам итә. Ознакай районы кулланучылар җәмгыяте үз эшчәнлеген ваклап сату шелтәре, әзерләү эшчәнлеге, җәмәгать туклануы предприятиеләре аша алып бара. Бүген райпо балансында 36 кибет бар. Авыл кибете республика программасы буенча былтыр Карамалы авылында яңа кибет төзелгән. Быел Илбәктә кибет ачылган. Кәкре елга авылында яңа кибет ачу планда тора. Җыелышның көн тәртибе буенча катнашучылар алдында хисап доклады белән идарә рәисе Рәфис Әхмәтов чыгыш ясады. 9 айлык хисап чорында эшчәнлекнең гомуми күләме 236 миллион сум тәшкил итте. Бу узган елга чагыштырганда 25,8% тәшкил итә.
Шулай ук хәзерләү тармагы эшчәнлеге турында доклад тыңланды. Район кулланучылар җәмгыяте советының яңа составы һәм рәисе сайланды. Катнашучылар алдында район башлыгы Марсель Шайдуллин һәм Татарстан кулланучылар оешмалары берлеге идарәсе рәисе Рашат Шаймәрданов чыгыш ясап, хезмәт коллективына алда уңышлар теләделәр. Без инде менә үзебезнең бит җитәкчебезне Фәрүҗинов Мансур Камалетдиновны югалттык инде. И шушы җыйналуның беренче сәбәбе безнең менә аның урынына жаңа җитәкче кую. Жаңа дип инде ул безнең Рафис Галимҗанович күп җиллар аның белән бергә эшләгән кеше, председатель правления булып эшләгән кеше ул. Менә шушыны инде без бүген җыелышны җыеп утверждать итеп киттек. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбәров, Яңалыклар вакыты, Луш, Әлмәт телекомпаниясы. Статистика мәгълүматларына караганда, соңгы атна эчендә Әлмәт перинаталь үзәгендә 38 бала дөньяга килгән. Аларның 10-сы башка районнан. Бүгенге көндә 1064 йөкле хатын-кызлар консультациясендә учетта тора. Балалар клиникасының кабул итү бүлмәсенә 281 мөрәҗәгать булган. Шуларның 99-ы балалар стационарына озатылган. Табиблар көз салкын тию сезоны икәнен искә төшерә. Шуңа үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Әлмәт хәбәрләре газетасы бүлеге мөхәррире Фәрдия Хасанова үзенең 50 яшьлек юбилеен билгеләп үтте. Дисте еллар дәвамында Фәрдия Рифхат кызы Нефтьчеләр каласының хөрмәтле журналисты булып кала бирә. Бастырылган материалларның жанр төрлелеген саклап, заманча җәмгыять тормышын тулысынча чагылдыра белгән коллегабыз турында киләсе минутларда. Фәрдия Хасанова зур тәҗрибәгә ия журналист. Иҗади эзләнүләр, бүгенге көн таләпләренә җавап бирә торган материаллар булдыру өчен креатив фикерләүче, ачык кеше. Районның һәм шәһәрнең сәяси, иҗтимагый тормышы белән бәйле көндәлек темаларны укучыларга гади тел белән бирү журналист һөнәрендә мөһим сыйфат. Шуңа күрә Фәрдия Хасанова имзасы белән чыккан материаллар аеруча кызыксындыру уята. Бәйрәм көнендә ул яраткан хезмәттәшләреннән, якыннарыннан һәм туганнарыннан котлаулар кабул итте. Хөрмәтле Фәрдия ханым, сез безнең Ак Калфа хатын-кызлар оешмасының иң актив әгъзасы. Сезне чын күңелемнән гомер бәйрәмегез белән тәбрик итәм. Сез милләтебезнең алдан баручы иң хөрмәтле ханымнарының Әлмәт районында иң хөрмәтле ханымнарының берсе. 90-нчы елларның иң авыр мизгелләрендә, иң авыр вакытларында газет өчен Фәрдия Хасанова шушы газетны саклап калучыларның менә берсе дип әйтер идем мин моны. Бик ышанычлы хезмәткәр буларак та ышанычлы. Менә күпме яшьләрнең яңа гына каләм тотып язарга өйрәнә башлаган яшь иҗатташ дусларының ул иң якын дустына әйләнде. Туган көне белән, юбилей белән чын күңелемнән котлыйм. Киләчәктә дә шулай матур булсын, яшь булсын, дәртле булсын, гаилә иминлеге аңа үзенең журналистика белән башлаган хезмәтенә тугры булып, шулай дәвам итсен. Фәрдия Хасанова мәктәп елларында ук журналистика белән кызыксына башлый, мәкаләләр яза. Шуңа икедә уйламый Казан Федераль университетының журналистика бүлегенә укырга керә. Һәм шул көннән бирле үзенең сайлаган профессиясенә тугры калган шәхес ул. Туган телне саклау, милли мәдәниятне һәм гореф-гадәтләрне пропагандалау бүген дә аның беренчел бурычы булып кала. Чынлап та журналистика һөнәре ул бик кызыклы. Мин үземнең эшемне яратам, һөнәремне яратам, коллективымны яратам. Ул ни өчен шушы көннәрдә мин 27 ел дәвамында тоткарланып калдым дигән сорауга җавап биргәндә, мөгаен бу чиракта беренче рольне уйнагандыр син эшләгән коллектив. Әгәр дә син эшкә, бәйрәмгә килгән сыман килсәң, синең идеяларыңны, синең фикерләреңне күчәйтеп, поддержать итүче булса, куәтләүче булса, ул чынлап та менә безнең шундый тандемда эшлибез. 27 ел инде хәзер без бергә. Журналист төрле дәрәҗәдәге бәйгеләрдә җиңүләре һәм иҗади казанышлары республика министрлыклар һәм профсоюз федерациясының мактау грамоталары белән билгеләнгән. Рәхәтләнеп эшкә килеп һәм шул ук ләззәт белән өеңә, гаиләңә кайту зур бәхет дип билгели Фәрдия ханым. Рөстәм әфәнде белән алар кызлары Амалия һәм Эльвинаны тәрбияләп үстереп, бүген инде әби һәм бабай ролендә торалар. Яхшы, оля. Хәзер мин сиңа бер газета бирәм. Тунас ничәнче елга 29 август номеры. Бу сиңа понадобится.
Фәрдия Хасанованың 27 ел гомере журналистика өлкәсендә узган. Ничә мәкалә язылган, әле күпмесе алда языласы бар. Бик шатланып, сөйініп, әлеге бәйрәмемне үткәрәм, коллегаларыма, хезмәттәшләремә, семьяма, туганнарыма, һәм гомумән мин бит инде Әлмәт районына килгән кеше, һәм мин шушы Әлмәт районына бик рәхмәтлемен, что минем язмышым шушындый юлдан бара, мин шушындый һөнәрне сайладым, мин шушындый матур, күркәм коллективта эшлим, һәм журналистика өлкәсендә минем күпмедер уңышларым бар. Алса Ахмаджанова, Рамил Базартинов, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль шелтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбызда рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Һәм тагын бер мөһим мәгълүмат. Хәзер сез үзегез дә яңалыклар, актуаль вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз. Моның өчен экраннарыгыздагы сылтама буенча күчәргә мөмкин. Әгәр дә сезнең яңалык безнең чыгарылышларда кулланылса, сез гарантияле бүлеккә лаек булачаксыз. Төбәгебез өчен сыйфатлы һәм мөһим яңалыкларны бергә булдырыйк. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Сытинская сезнең белән саулашабыз. Исән сау булыгыз.